Шығарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Hayırlı ertem, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Бәйрәм атасында Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди мәдәни чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлык. Җиңү бәйрәме уңаеннан Казан Кремль музеенда, ләкин күбәләкләр монда бүтән ышмыйлар дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Күргәзмәдә 30 фото сүрәт күрергә мөмкин. Аларда Бөек Ватан сугышының зәхмәтле чоры сүрәтләнә. Казан дәүләт консерваториясе 7 май көнне Салих Сайдашев исемендәге зур концерт залы сәхнәсендә сугыш еллары җырлары, совет кинофильмнарыннан алынган көйләр яңгырашында концерт программасын тәкъдим итә. 9 май көнне Камал театры тамашачылар өчен игезәк спектаклен куя. Шулай ук биредә җомга дуслар җыелган җирдә Шимбә зәңгәршәл спектакльләре күрсәтелә. Кәрим Тинчурин театрында 10 май, Хыялы 12 май Эх алмагачлары спектакльләре уйнала. Габдулла Кариев театры җомга көндез һәм кич халык каһарманы, муабит дәфтәрләре авторы Муса Җәлилнең иҗат юлын, шәхси тормышын чагылдырган спектакль тәкъдим итә. Әтнә халкым Шимбә кичен Шимбә көн кич белән спектаклен карап хозурлана ала. Юлларыгыз театрда үтсен. Түбән Кама театры 9 май көнне Әтаңнар гүзәл тынлыкта иде спектакленә чакыра. Әлмәт театрында җомга Кайда минем илем, Шимбә кар астында кайнар шишмә спектакльләре булу көтелә. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.